Башкортостанды Урал Батыр уты яктырта. Республика көненә арналган мәдәни марафон ошондай символик мәгънәгә ия. Киң билдәле сәнгать әһелләре, иҗади коллективтар Урал Батыр уты төбәкара мәдәни марафоны сектарында республикага ниндәй бүләк әзерләй? Һаумыгыз, эфирда интервью тапшыруы студияда Гөлсемә Иштанова, программабызның кунагы Башкортостан мәдәният министры урынбасары Рәнис Алтынбаев. Рәнис Рәисович, һаумыгыз. Хәерле көн, һаумыгыз. Шулай итеп, республика көненә арналган төбәкара зур мәдәни марафон шундай символик исем йөртә һәм ул Урал Батыр уты дип атала, ул ниндәй мәгънәгә ия? Урал Батыр уты дигән безнең марафон, ул асык марафон, төбәкара марафон дип әйтергә була. Чөнки сынапта без быелгы елның январь аенда Бөрьян районының Иске Субхангол авылында старт бергәйнек. Бөрьян районы халкы аны район мәдәният һарае янында тышта матур итеп презентация булды, видеороликтар булды. Безнең Башкортстанның иң сак уен-тоздары сыгышы менән асып ебәргәйнек һәм шуңынан район мәдәният йортында Бөрьян район халкы өчен бик зур концерт булды. Асында Урал Батыр, ул исеме битендә менә Урал Батыр, безнең эпосыбыз Урал Батыр. Башкорт гомумән ул табигать балаһы. Гомумән ул безнең халык өчен символик мәгънәгә ия. Башкорт гомумән табигать балаһы һәм Урал Батыр ул мин әйтер идем безнең халкыбызның, башкорт халкының паспорты. Һәм ошо Урал Батыр уты фестивалендә без Башкортстанда яшәгән һәрбер милләт менән менә шул дуслык ептәрен ныгыту максаты, үзебезнең мәдәниятебезне, халык иҗадын өйрәнү буенча менә шу марафонды без эшләйбез. Һәм урындарда, район үзәкләрендә төрле концертлар оештырыла. Был концертларда кемдер катнаша? Безнең менә шул 8 октябрьдән 11 октябрьгә тиктем безнең профессионал артистлар катнашасак һәрбер районда. Улар безнең Башкорт дәүләт филармониясының артистлары, Залан төркеме, Аргамак төркеме әйтеп үтәргә. Шулай ук безнең Милли эштәр театрының артистлары, Мәҗит Гафури исемендәге безнең Башкорт академия драма театры артистлары катнаша. График безнең бар. Шулай ук әйтеп үтәргә, Фәйзи Гаскаров исемендәге безнең дәүләт ансамбленың солистлары катнаша. Һәм Нефтекама дәүләт филармониясы, Сибай концерт театр берекмәһе, Стәлтамак театр концерт берекмәһе райондарда безнең график буенча тамашачыларны һөендерү дип уйлыйбыз. Үҙешмәкәр урындагы үҙешмәкәр артистлар улар катнашамы? Әлбиттә, бұл райондарда ул төп сара үҙешмәкәр үзләренең концертлары менән бер рәттән безнекеләр кунак булып, шунда менә сыгыш яһыйлар һәм әйтеп үткәгелә, шул һәрбер районда безнең менә шул Урал Батыр уты дигән марафонды без искә алабыз. Чөнки снапта Урал Батыр ул бит һәрбер башкорттың йөрәгендә дип әйтергә кирәк. Шулай ук менә безнең Салават Юлаев, Митахидин Акмулла, Муса Гареев, Машай Муратов генерал. Билдәле шәхесләр. Барлык билдәле шәхесләр безнең Урал Батыр тукымдары битендә. Райондарда һәрберсе үзенең менә һәр район үзенең шәхесләре менән горурлана. Әлбиттә, һәрбер район үзенең шәхесләре менән горурлана һәм менә ошо сараларда улар ул шәхесләрне алып барасалар, ошо шәхесләрне әйтеп үтәргә тиештәр дип уйлыйбыз. Һәм без райондар менән шул уның буенча эштә алып барабыз. Һәм әйткәнегез, был сарага үткән быелгы елның гыйнвар аенда старт бирелгән дип һәм ул мөгаенда ошо билдәле сәбәпләр аркасында, пандемия аркасында кисектерелә торгандыр һәм күп кенә мәдәни саралар үткәрелмәй торды. Халык бына шундый мәдәни сараларга һауһагандыр. Тамашасы артистларның сыгышын ничек кабул итә? Сынап та менә шул пандемия аркасында безнең күп саралар кисектерелде. Мин уйлыйм, менә халык нык итеп һагынган, һауһаган. Мин уйлыйм, менә бу сараларда ошо республика көненә арлаган көндәрдә мин уйлыйм, барлык Башкортстан халкы, мин уйлыйм, ошо сараларда матур итеп катнашыр. Әмма ләкин анда менә требованиялар бар бит инде. Хәвефсезлек кагыйдәләре бар. Бөтәһелә теге массачный режимда булырга тиеш. Ана шуны без хаклап без сараларны тышта үткәрәбез. Яки истә үтһә 50 кешегә тиклем генә менә анда бәлки теге сараларның менә китапханаларда бәлкирәк саралар булһа, авыл мәдәният йортларында 50-гә тиклем кеше эшләй үткәрергә була сараларда.
Һәм әйткәндәй, әгәр дә мәдәни саралар үткәрү тукталып торһа ла, республиканың башка эшләре туктап торманы, шул исәптән республикала мәдәният милли проектын тормышка ашыру эшләре лә елдам алып барылды һәм был яһәттән һөйләрлек байтак кына эшләребез бар. Район, авыл мәдәният йорттары ошо милли проектты тормышка ашыру барышында нисек баетылды, материаль базаларының алмаштырылдымы, үзгәртелдеме? Гомумән әйтеп үтәргәрәк, безнең Башкортстан Республикаһы мәдәният милли проекттар, федераль проектта бик бер әүдем катнашабыз һәм уйлайм, аларның быелгы елдан емештәре була башланы. Шулай ук әйтеп үткән килә, без шул мәдәният милли проекттар сегендә быел 5 автоклуб алдык Башкортстаныбызга. Менә беренче автоклуб без май айында Нуриман районына алһак, менә һуңгы автоклубты без әле менә ошо аралагына Тәтешле районында алдык. Шулай ук Каридел районы һәм Баймак менән Елай районнарында автоклубтар алды. Ул автоклуб нимәкәй? Ул машина эсендә һәрбер экран менән, звук аппаратура менән булган тәэмин ителгән автомашина һәм ул менә безнең кайбер райондарыбызның кайбер авылдарында мәдәни усаклар юк бит. Әнә шунда барып, алар үзләренең концертларын куя. Безнең графиктар алардан рафланган. Район мәдәният бүлеге менән ана шул алар үзләренең сарларына йөри. Нурималарын әйтеп үтәргә кирәк, менә алар 9 май ветерандарын автоклуб менән барып котланылар. Мин уйлайм, менә шундай саралар 2нче елда менә без алабырга шул федераль үзәк белән бергәләп эшләп, тагын Башкортстаныбызның 5 районына шундай автоклуб алырга дип өметләнеп торабыз. Һәм шулай ук авыл китапханалары ла зур игътибар үзәгендә, аны әйтеп үтәргә кирәктер. Авыл китапханалары модель дигән авыл китапханалы проекты безнең менә бар. Быелгы елдан алып, менә 2020 елдан алып 2024 елга менә милли проектларда бар. Һәм әйтергә кирәк, менә без быел үз модельле китапхана астык. Уны менә иң беренче без астык Туймазы районының Кандыр авылына балалар модельле китапханаһы, икенчеһен без астык Языково авылында үзәк китапханаһын Благовар районында, менә үзәк китапханаһы районның, һәм өченчеһе без астык Шәйхза Бабиштин туган авылында, Дүртөйле районының Әсән авылында. Менә шул үз модельле безнең китапхана, ул безнең современный стандарттарга заманса тап килә, менә кемдин теләге бар икән, шул районнарда якынрак яшәйме, барып караһалар, бик үзенчәлекле, менә уңайлы, балалар өчен дә, олылар өчен дә, анда менә һәрбер сайтларына инеп карап, эш вакытларын карап, мин тәкъдим итәм барып карарга. Һәм быел өстәмә конкурс булды быелгы елда. Без 4нче модельле китапхана булып еңеп чыкты Андреевка авылы. Безнең Илеш районының Андреевка менә ул эштә без алып барабыз. Алла бирһә, быелгы елда безнең шул 4 модельле китапхана буласак, заманча талаптарга. Һәм әйтеп үтәргә кирәк, 2нче елга, 2021 елга бу эш менән бик әүдем эшләнек һәм безнең үз китапхана тагын еңеп чыкты. Улар безнең Кугарсын районының Мурак авыл үзәк китапханаһы, шулай ук Сакмауш районы менән Стәлтамак районының авыл китапханалары инде. Менә бу эш буенча без алар бер 2нче ел эшләп аларды асабыз. Менә шуны шул форсаттан файдаланып әйткәгә, федераль үзәк менән без бик матур эшләйбез. Алар безнең менә шу сайттарда булган карап, безнең ничек асылгандарын карап, алар үзләре әйттеләр. Күзәтеп баралар. 2нче ел алар менә шул безнең үз китапхананың беренә киләләр. Мәдәният министрының специалистларымы, бүлек итәкчеләреме, һәм аларга без менә быел 20нче елда аскан бер китапхананы апарып күрсәтергә, тәҗрибә уртаклашырга килергә ниятләйдер. Гомумән милли проектта шулай ук балалар өчен балалар сәнгать мәктәпләрендә яһазландыру каралган. Бу яһәттән республикала яшь талантларда тәрбияләү өчен нинди эш башкарыла? Инде генә эшләр апарабыз һәм әйтергә кирәк, без балалар музыка мәктәпләренә музыкаль инструменттар һатып алабыз. Бу безнең проектта бар һәм шулай ук безнең республикабызда сәнгать институтларына ла без музыкаль инструменттар белән тәкъдим итеп, ярдәм итеп торабыз. Гомумән алганда федераль үзәктән милли проект секторында республика нинди күпме финанс ярдәм алды?
Дөйім алғанда, 2020 елда шул мәдәният милли проекттар тормышка ашыру бүтәһенә 1 миллиардта 364 миллион һум акча бүленгән. Шул исәптән федераль бюджеттан 184 миллиондан ашу булһа, Башкортстан Республиканың бюджетынан 1 миллиардта 180 миллион һумдан ашу акча килгән. Ул менә безнең мөхиткә битендә республикала муниципаль һәм дәүләт учреждениеләре, авыл клубларын төзү һәм модернлаштыру, яңарту буенча эше башкарыла дип әйтергә кирәк. Марафон 11 октябрь башкалала йомгаклана һәм бу йомгаклау концертының төп кунактары заманса әйткәндә хедлайнерлары кем дип әйтәбез? Әлбәттә, 11 октябрь республика көненә безнең Конгресс-холл, Торатау Конгресс-холл эргәһендә Ватан дигән безнең паркта бик зур саралар була. Кичкене сәгать 6-нан башланып китә 12 сәгатьтән һәм төп безнең республиканың программаның хедлайнер ул Башкортстандың халык артисты безнең якташыбыз Юрий Шевчук белән ДДТ төркеме була. Шулай ук әйтеп үтергәрәк, бу республика үткәргән сарала безнең Урал батыр уты дигән марафонын мөнәсәбәт берәбез. Анда безнең бик күп үзебезнең башкорт артистлары сыгышай, аларның арасында менә әйтеп үтергәрәк, безнең шул Радик Юлякшин, Элвин Грей, Рустам Гизатуллин, Зайниддин, Премьер, менә шул аларда менә шул сараларда катнашалар һәм безнең менә шу мәдәният усактарының солистлары. Шулай ук Башкорт дәүләт филармониясының солистлары менән без Башкортстандың гимнын йырлайбыз. Менә бу сарала гимнны йырлайсак бар. Һәм тамашачыларда бу сарага көтеп калабыз, шулай хәвефсезлек сараларын онытпаска дигән кәңәш бирәбез. Әлбәттә, аны бу иң мөһиме, иң беренчедән тора. Һәм республика көне алдыннан тамашачыларыбызга нинди котлаулар иткерәһегез? Хөрмәтле Башкортстан Республика халкы, хөрмәтле дуслар, тугандар, ысынлап та менә без быел 11 октябрь көне Башкортстан Республикаһының көнен 30 елдыгын билдәләйбез һәм ысынлап та менә барлык мәдәният хезмәткәрләре исеменнән, чөнки ысынлап та безнең һәрбер районыбызның калаларында безнең китапханасылар, библиотека эшчеләре, шулай ук авыл мәдәният эшчеләре, музыка мәктәпләрендә укыткан укучылардан исеменнән, шулай ук музей хезмәткәрләреннән исеменнән ысын күңелдән республика көнен котлайбыз, уңыштар, һаулык, чөнки ислап та безнең Башкортстанда сәскәт һәм без уйлайбыз менә ошо сараларда без бергә булып, матур итеп республикабызның байрамын бергә матурлап байрам итеп, мин уйлайм, республикабызның киләсәге алда без матур эшләргә һәм мәдәниятебезне, гореф-гадәтләребезне күтәрергә тиешбез. Зур рәхмәт. Матур теләкләрегез һәм әңгәмәгез өчен рәхмәт. Уңышлар теләйбез. Хөрмәтле тамашачылар, Урал батыр уты төбәкара мәдәни марафонның программаһы һәм Башкортстанда мәдәният үсеше хакында мәдәният министры урынбасары Рәнис Алтынбаев белән һөйләштек. Игътибарыгызга рәхмәт. Һау булыгыз.